Ассалату вассаламу аля сәйдина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Әмма бәгъд, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле Кукмара халкы, килгән кунаклар, Ришат хәзрәт, башка хәзрәтләр, Аллаһ субхана ва тааляның сәламнәре, рәхмәтләре, бәрәкәтләре булса иде барчагызга да. Бүгенге көндә җәмәгать вагаз безнең бөтенебезгә кирәк. Ул вагаз миңа да кирәк, монда утыручыларга да кирәк җәмәгать. Әлхәмдүлилләһ, менә Кукмара халкы вәгазьләргә, дәресләргә бик теләп йөриләр, бик теләп йөриләр. Менә әйтеп узасым килә, без Мөхәммәдия мәдрәсәсенә кергән елларны поездларда, электричкаларда дип әйтик инде, берничә кеше генә очрый торган иде шулай. Теге яулык кигән, түбәтәй кигән. Менә без Ришат хәзрәт белән безнең юллар бер юлда ди, шулай күрешә идек инде. Инде шулай күрешкәндә үземнең туганымның кебек күрешә идек. Менә хәзер электричкаларда һәрбер вагонда диярлек мөселман кешесен күрергә була. Шулай бит, теге түбәтәй кигән, яулык япкан апаларны, әлхәмдүлилләһ, шулай бит. Алга китеш бар, бик яхшы әйбер, әлхәмдүлилләһ. Менә безнең җәмәгать шушы дәрескә йөрүләребез, мәчеткә йөрүләребез, без бөтенебез дә телибез бу дөньяда да бәхетле, иминле булырга һәм ахирәттә дә бәхетле, имин булырга телибез. Шуңа күрә инде бу вәгаземне башлыйсым килә, безнең бит инде күренекле шәхесебез, галим Ризаэтдин Фәхретдиннең хәдисләр җыентыгы бар. Шушы хәдисләр җыентыгында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлламнең хәдисе китерелә. 282 нче хәдисе ул. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллам шушы хәдисендә әйтә, дөньяда һәм ахирәттә имин булырлар һәм хидаят табарлар дие, алар кемнәр булачак? Дөньяда да һәм ахирәттә дә имин булачаклар. Беренчесе, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәллам әйтте, Мәнибтулия фәсабара. Бер бәндә бәлаләнеп тә сабыр итсә. Бер бәндә бәлаләнеп тә сабыр итсә. Җәмәгать, адәм баласының туганнан алып үлгәнчегә кадәр тормышын карасак, ул сабырлык белән бара. Карыйбыз, мәктәп баласы мәктәптә укый башлый, укып бетергәнче сабыр итәргә кирәк. Аның иртә белән 6-да, 7-дә торып мәктәпкә барасы бар, бәлки торасы да килмидер. Ләкин сабыр итеп укырга кирәк, гыйлем алырга кирәк. Мәктәпне бетергәч, институтка керергә кирәк. Институтта, университетта, мәдрәсәдә укырга кирәк. Моңа да бик күп сабырлык кирәк. Өйләндең, гаилә кордың, балалар туды, монда да зур сабырлык кирәк. Әйтер идем мин, җәмәгать, менә ул сабыр, сабырлык җәмәгать үзенең иң кирәкле әгъзаларын югалткан кешеләрдә бик күп сабырлык бар. Мәсәлән, сукырларны алыйк, сукырлар Алар безгә караганда да сабырлар алар. Чөнки ул аның ул гомер буе туганнан алып яшәвендә ул бу дөньяны күрмәгән, челтерәп аккан чишмәләрне, чәчәкләрне, ата-анасын күрми. Бер вакытны Төркиядән Казанга Сукырлар килгән булган. Шунда бер сукыр сөйләгән, бу сукыр кешене бер кеше карый икән инде. Һәм ул аны бер вакытны катлы йорттан ишек алдына алып чыкканда, баскычтан төшкәндә инде ут сүнә. Теге ярдәмчесе тек туктап кала инде. Сукыр кеше әйтә, сукыр кеше әйтә, нәрсә булды ди. Ут сүнде ди. Ха, нишлибез ди сукыр кеше ярдәмчесенә. Электрик килгәнен көтәбез ди, ул килеп ут кабызгач ди, дәвам итәбез, төшәбез ди. Сукыр кеше әйткән, әйдә миңа тотын, мин алып төшәм дигән. Раз, нинди сабырлык, нинди тәкъвалык дип әйтик инде. Шуңа күрә, җәмәгать, бу сабырлык сүзе Коръәндә дә иң күп әйтелгән сүзләрнең берсе. Сабырлык сүзе Коръәндә 70 мәртәбә, 70 урында кабатлана. Шуның берничәсе, без аны күпләребез белә, Аллаһы Тәгалә әйтә, Я әйюһәлләзинә әмәну истәгыйну бис-сабри вәс-салә. И иман китергән бәндәләр, кем иманлы, намазлы, уразалы, закәтле, хаҗлы, безгә мөрәҗәгать итә Аллаһы Тәгалә, и иман китергән бәндәләр, сабыр итеп, Аннан соң инде намаз белән, дога белән Аллаһка мөрәҗәгать итегез, ди. Ягъни намазның алдында сабырлык тора. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә әйтә, Инналлаһа ма'ас сабирин, Аллаһ Тәгалә сабырлар белән бергә, ди. Гыймран сүрәсенең ахыргы аятедә шушы иманлы бәндәләргә әйтә Аллаһ Тәгалә, Я әйюһәлләзинә әмәну исбиру. Иман китергән бәндәләр, сабыр итегез, һәм Аллаһ Тәгалә дәвам итеп әйтә, Вә сабиру ди. Һәрвакыт сабыр булыгыз ди. Шуңа күрә, җәмәгать, безгә иң беренче пәйгамбәр бу хадисендә сабырлык хакында әйтте. Инде карап китик, җәмәгать, сабырлык бездә безгә нинди очракларда кирәк? Беренчесе, галимнәр куйдылар, сабырлык безгә кирәк, иң, иң авыры бу, иң авыры рәхәткә түзү. Ягъни тормышыңда бернинди проблема юк. Акча бар, мал бар, йорт бар, машина бар, бернинди проблема юк. Менә шушы вакытта сабыр итүе Бик авыр, диләр галимнәр. Иң беренчесе, иң авыры. Чөнки без беләбез, җәмәгать, күпләребез белә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлламнең сахабәләре дингә килгәннән соң, дин тота башлагач, Иблис мәлгун үзенең төркемен җибәрә, шушы сахабәләрнең иманнарын зәгыйфьләтергә. Ягъни котыртырга Иблис үзенең төркемен җибәрә. Ләкин иблисләр, шайтан иярченнәре барып котыртып карыйлар. Сахабәләр намаз укыйлар, ураза тоталар, зикер итәләр. Шайтаннар боза алмыйлар боларны. Кире кайтып әйтәләр, безнең көчебез җитмәде аларга. Иблис мәлгун үзенең иярченнәренә әйткән, Көтеп торыгыз, Мөхәммәд өммәтенә дә бер вакыт килер, без аларны шул вакытта инде үзебезнең көчебезгә ирешербез, әйе. Шуннан без беләбез, җәмәгать, тарих китапларында, менә Багдадта бит инде алга китеш булган, шундый китапханәләр ачылган, анда Мөселманнар арткан, байлык арткан. Менә шушы вакытта инде байлык артып, мөселманнар бозыла башлагач, шайтан эшләрен эшли башлаганнар үзләренең. Һәм Аллаһы Тәгалә шушы Багдадка монгол яулары явы җибәреп, мөселманнарны кырып бетергәннәр. Аллаһы Тәгаләнең Рәсүле, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең хәдис шәрифендә әйтә, Тиран ул, ди, Аллаһы Тәгаләнең кылычы, ди. Тиран ул, Аллаһы Тәгаләнең кылычы. Һәм Аллаһы Тәгалә шушы кылыч белән юлдан язган мөселманнарны да юк итә һәм ахырда инде шушы тиранның үзен дә юк итә икән. Шулай ук тагын бер мисал китерергә була. Менә бүгенге көндәге Испаниядә, Андалусиядә мөселманнар 700 ел хөкем иткәннәр. Мөселманнар 700 ел хөкем иткәннәр. Алар шундый ачышлар ясаганнар, алгебра, геометрия, физика, биология һәм шунда медицина өлкәсендә зур ачышлар ясаганнар. Ләкин халыкның байлыгы арткач, малы арткач, Кешеләр бозыла башлагач, Аллаһы Тәгаләгә мондый бозык кешеләр кирәкми, мондый бозык мөселманнар. Һәм шуннан соң Аллаһы Тәгалә шушы халык өстенә Европадан бер Фердинанд исемле кешене чыгарып, һәм бу Фердинанд шушы Андалусиядән мөселманнарны куып җибәргән. Шуңа күрә, җәмәгать, менә монда инде карарга кирәкми теге тышкы ягына гына. Менә ул шулай булган, болай булган дип инде Аллаһы Тәгалә Коръәндә югайиру ма биәнфусихим ди. Әгәр дә сез үзегезне үзегез үзгәртмәсәгез, мин сезнең арадагы хәлне үзгәртмәм, ди. Шуңа күрә без үзебезгә үзебез хуҗа булып, үзебезне үзгәртә башларга кирәк, җәмәгать. Әйе. Менә безнең көннәргә кайтсак та, җәмәгать, моны мисал китерергә була. Менә кайбер кешеләргә Аллаһы Тәгалә байлык бирә, мал бирә, һәм алар шушы рәхәтлеккә чыдый алмыйча харам юлларына кереп китәләр. Бу акчаны бит инде хәләл юлга гына да теге тотып матур итеп яшәргә буладыр иде. Менә Казанда эшләгәндә берәү мәчеткә йөри башлады. Һәм бу үзенең алдагы яшәгән вакытларын искә алды. Бу әйтә, хәзрәт ди, генераль директор идем ди. Бер нәрсәм калмады ди. Өч тиен акчасы калмаган. Нәрсә булган? Азарт уена кереп китә. Азарт уеннарында ди. Артистлар белән шунда азарт уеннар уйнап, ул артистларга ничә йөз мең акча бирәсе калды ди. 500 меңгә якын бурычына баткан теге кеше. Шуннан бер нәрсәсез калгач инде, ха, кая бара инде? Ха, мәчеткә килә инде, бүтән урын юк монда ха. Я кеше эчә башлый, я инде мәчеткә килә инде, туры юл табып булмас микән дип. Монда бит ха исән калырга кирәк. Һәм шушы кеше бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, туры юлга кереп китеп, әллә ярый бу туры юлына кереп китте, ә бит кайберәүләр бит туры юлга да кереп китә алмый. Шушы әшәкелеккә китеп, эчкечелеккә китеп, бозылып, начарлыклары белән дә китәләр. Ә бу кеше дингә кереп китте, намаз укый башлап, хатынын бастырды намазга, инде бу хаҗ да кылды. Әлхәмдүлилләһ, менә Аллаһның рәхмәте белән менә шуңа мисал китердем, ягъни кайберәүләр шушы рәхәт тормышка чыдый алмыйча, харамга кереп китеп, үзенең гаиләләрен, акчасын, малын югалтучылар да бик күп җәмәгать. Теге әлеге дә әйткәнемчә, акча күбәйгәч, мал күбәйгәч дип, ризык күбәйгәч дип. Хәзер менә Казанда да мөселманнар ураза вакытында теге кайсы мәчеттә яхшы ашатам икән дип теге шуны эзләп йөриләр. Теге менә ди шул мәчеткә кергән идем, берсе әйтә, анда ди теге первый гына бирделәр, бер чәй бирделәр, бер тәмәке бирделәр ди. Бу гына җитми миңа ди, икенче икенче көн ди, бүтән җиргә барып карыйм менә ди, ифтарында булмас микән ди, бәләшләр булмас микән ди. Менә хәзер кеше теге ифтарда теге сайланып йөри башлады. Теге монда кызык итеп сөйлим мин вагазларда. Безгә бит инде ураза вакытларында таравихлар укытырга шулай теге төрекләр килә бит инде. Хәзер что-то бик күренми башладылар алар, төрекләр. Башта теге, менә бер елны бит Укуклар районына бер 4-5 мең төрек килгән иде, түгелме? Һәм инде төрекләр белән эшләгәч, бераз теге төрекчә белгәч инде, бу Уразай авылына сугылып чыктым инде. Бер 15 минутка гына кергән идем, аның белән бер сәгать сөйләшеп утырырга туры килде бу төрек белән. Аның сораулары җыелган теге, татарча, русча белмәгәч теге, ул теге төрек теле якын дип әйтәләр, но эчкә кереп сөйләшә башласаң, бер сүз генә аңламыйсың. Бер-ике сүз генә аңламыйсың аны. Бу әйтә, мин ди, хәзрәт ди, бу Татарстанга ди, ябыгырым дип килгән идем ди. Хәзер син монда бик тазарып китәсең икән ди. Син нишләп болай дип әйтәсең? Бу Уразай авылы теге дини авылларның берсе бит инде. Анда теге 30 көнгә язылып чыга да икән кеше, кешеләр инде. Монда бит ураза, анда авыз ачтыручылар күп бит инде. 30 көнгә сыймагач, кайбер кешеләр сәхәргә теге чакыра башлыйлар икән. Ә ул мескен төрекне ифтарга да китәр, сәхәргә дә китәр икән. Бу әйтә, хәзрәт болар ничек ашыйлар ди. Болар иртә белән ифтарда да ди, кереп ифтарга ашыйлар, терек ашыйлар ди. Сәхәрдә дә шулай ук ди. Инде карап торам ди, ифтарда ашагач, болар сәхәрдә ашамаса ди, ди. Сәхәрдә дә ашыйлар ди. Анысы дип әйтим инде. Әйтәм, болар авыл кешесе, эшчеләр физически. Ну, хәзрәт, мин дә авылдан ди. Аңа күрә җәмәгать бүгенге көндә безнең Ашарларга сыгылып тора. Ләкин шушы булган малга, инде булган акчаларга, ризыкларга сабыр итеп, үзебезне югалтмыйча яшәргә инде. Теге Таҗикстанда бер кеше мәдрәсәдән өч шәкертне чакырган икән Коръән укырга. Теге бездә мулларны гына чакырган, анда өч кешене чакырган икән бу шәкертләрне. Шуннан ашап эчеп утырганда инде бу шәкертләрдән сорый икән, сез нәрсә ашыйсыз, ничек яшисез? Бу шәкертләр инде сөйлиләр икән инде, эй, безнең анда ашау начар инде, бу мондый ризыкны беренчесен күрәбез әле дип шулай. Чынлап та теге таҗиклар теге Коръәнне бик яхшы укыйлар, теге Коръән уку бик ошаган инде бу кешегә. Шуннан бу бай кеше бик бай кеше булган инде. Бу шәкертләргә әйткән, әйдәгез, мин сезгә квартира алып бирәм, шунда торыгыз, ашарга да бирәм, эчәргә дә бирәм, ашарсыз, эчерсез, укырсыз. Болар общежитиедән квартирага күчкәннәр. Квартирада тора башлаганнар. Өйгә кайтсалар, холодильник тулы ит, ашарга бар, эчәргә бар. Ярты ел узгач карыйлар, оказывается, боларның укулары зәгыйфьләнә башлаган. Теге Кукмара бәйгесендә теге театрда әйтте бит ә, безнең Кукмара артист театр куйганда. Муллага әйтте бит әле. Ни дип, ашау хәтерен начарта икән дип. Шуның шикелле, ягъни боларның тагын зәгыйфьләнә башлаган укулар. Шуңа күрә җәмәгать әйтәсем килә, шушы галимнәр инде куйганнар беренче урынга сабыр итүне, рәхәткә сабыр итү. Икенчесе, икенче төрле сабырлык монысы ул гөнаһ гамәлләргә каршы үзеңне тыеп кала алу. Гөнаһ гамәлләргә каршы үзеңне тыеп кала алу. Хәмер, зина, ялган, гайбәт болардан тыелып калу өчен дә бит җәмәгать зур түземлек кирәк. Ни өчен менә күпләр дингә килә алмый? Күпләр хәмер колына әверелә. Кешене чакырасың дингә. Хәзер мин дингә килсәм, ди, мин ди, Яңа елда да ди, бераз чирт алмыйм ди, Сабан туйда да булмый ди. Кеше менә дингә килә алмый, хәмер колына әверелә. Шуңа күрә менә бу гөнаһларга кермәсен өчен җәмәгать гөнаһларга да сабыр итү икенче урынга куйганнар галимнәр. Анысы инде без күпләребез белә, аңлый. Һәм өченчесе, өченче урында гыйбадәткә сабыр итү. Менә җәмәгать без биш вакыт намаз уку өчен аңа да бит зур тырышлык кирәк. Әле җәй көннәрендә менә ястү намазын көтеп алу, ураза вакытларында 20 рәкәгать таравихлар уку, аңа күп сабырлык кирәк. Ди, кайберәүләр әйтә бит, хәзрәт ураза тотар идем, мин ди тәмәке тартмыйча тора алмыйм ди. Безгә теге берәү йөри башлаган и, шул ураза алдыннан узган ел инде. Бу беренче мәртәбә уразага эләкте бит инде. Теге тәмәкедән тыела алмый. Мин әйтәм, һич юк әйдә, лейкопластырь сылыйк инде без сиңа. Тәмәкене тартмыйча тор. Менә Аллаһ рәхмәте белән уразада шул бер пачка алып биргән идек без аңа шул бер лейкопластырьны, шул аны сузды. Шул шуны җиткезде. 20 көннән артык ураза тота алды бу, әлхәмдүлилләһ. Берничә көн бозган, менә шул тәмәке аркасында бозды кеше. Шуңа күрә гыйбадәткә сабыр итү ул җәмәгать зур әйбер. Гыйбадәт ул җәмәгать теге ураза, намаз белән генә түгел. Мәсәлән, син нинди дә булса изгелек эшлисең, сәдака бирәсең. Бу да бит инде гыйбадәт, аны бит әле син ихлас күңелдән эшләп, аны ихлас күңелдән эшләп, әҗер-савабын югалтмаска да кирәк бит әле. Менә кайвакытны садака бирәләр берәр кешегә, мохтаҗ кешегә, ятимнәр йортына. Әле шуны әле алар сөйләп тә йөриләр. Сөйләп йөргәч бит инде аларның югала җире. Менә бүгенге көндә кем нәрсә эшләми, бөтенесен интернетка тыга. Менә әз генә селкенде, все интернетка куя ул аны. Бу аръягына китмәс микән соң бу эшләр? Теге Кол Шариф салынганда сөйләгәннәр и, анда бит инде Кол Шарифкә, Кол Шариф салганда бит инде халыктан да җыелды акча инде. Аны теге халык та бит инде бирде. Бу биргән сәдакаларны гәҗиткә чыгаралар. Кем ничә сум бирә. Шунда берәү 10 сум биргән дә, тегене гәҗиткә язмаганнар. Шуның өчен бу киткән өстәгеләргә. Анда һәрбер кешегә акча биргәч, һәрбер кешедән теге бланк тутыралар икән. Бланк тутыргач, менә шулай бер бланкы бер биткә ябышкан да, болай күчеп киткән теге 10 тәңкәнең бланкысы икенче битнең астында. И шул язылмыш чыккан. Һәм шуның өчен бу өстәгеләргә киткән. Кая китте минем акча дип. Нишләп язмадылар мине ди. Алай дип дөрес түгел бит инде. Син 10 сум салдың, 100 сум салдың, син күпме булыша алдың, аны син беләсең дә, Аллаһ Тәгалә белә. Менә мин әле яңа вагазымда әйткән идем теге генераль директор 300 калган иде. Менә шул шуның кадәр ихлас күңелдән кереп китте дингә. Без Чишмәле мәчетендә эшләгәндә ул хәтта йөзәр кешене авыз ачтыру дәрәҗәсенә җитте. Акчасы булды. Менә ул әйтәдер, хәзрәт, менә сезгә акча, дога кылганда минем исемне әйтеп тормагыз. Һәм минем кешегә дә сөйләп йөрмәгез. Менә сез беләсез, мин беләм. Бетте китте. Шуңа күрә җәмәгать, һәрбер эшләгән эш ул безнең ихлас күңелдән әҗерле булса иде. Менә без бит Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тормышын һәм дә ул вакытта яшәгән сахабәләрнең тормышын укып беләбез. Гомәр бер вакытны бер әбинең өен җыштырырга кермәкче була, керә, өй җыштырылган, ашарга пешкән. Икенче көнне бер-ике сәгать алда килеп карыйм әле, ди. Бер-ике сәгать алда килеп карый, өй җыштырылган. Иртәнге намаздан соң барып карыйм әле, дип карый, кем килә микән монда, дип. Оказывается, монда Абу Бәкер килә икән. Өйне җыштырырга, ашарга пешерергә. Бер вакытны Абу Бәкернең күршесендә мәет була. Ир кеше. Һәм аның гаиләсе ир кеше үлгәч бит инде гаиләне алып баручы кеше юк. Хатын тол кала балалар белән. Гомәр, Гомәр түгел, Әбу Бәкер ничек булышыйм микән мин моңа дип йөри. Аларның кәҗәләре була. Әбу Бәкер боларның кәҗәләрен көн саен сава. Ә көннәрдән бер көнне Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи үлгәч, Әбу Бәкерне хәлифә итеп куялар. Теге хатын әйтә, кәҗә савучы бетте безнең ди. Хәлифә булды ди. Ике-өч көннән берәү ишекне шакый. Баласы карый, карый да, әни, кәҗә савучы килде, ди. Оказывается, хәлифә булса да, кәҗә савырга килгән икән җәмәгать. Ягъни нинди дәрәҗәдә булуларына карамастан, сахабәләр бик иманлы, тәкъва булганнар икән. Алардан үрнәк алып, шулай әҗер-саваплар инде казанырга насыйп булса иде. Шуннан соң җәмәгать инде дүртенчесе, дүртенче төрле бусы соңгысы инде авырлыкка, кайгы-хәсрәткә сабыр итү. Монысы иң ахыргысы, безнең өчен бик иң авыр күренсә дә, галимнәр инде моны ахырга куйганнар. Җәмәгать, без бу дөньяда сынау дөньясында яшибез инде. Кемнәрдер, кемнәргәдер Аллаһ Тәгалә бала хәсрәтләре бирә, Аллаһ Тәгалә безне бу хәсрәтләрдән сакласын. Кемнәрдер акчаларын югалта, кемнәрдер өйләрен югалта, Аллаһ сакласын. Әйе. Аллаһ Тәгалә безне зур сынаулардан мондый үзе сакласа иде. Чөнки берсендә Казанда эшләгәндә инде күп гыйбрәтле вакыйгалар күрдек. Бер 20 яшьлек җегет вафат булган инде. Моны кәфенләдек, җудык та инде. Туганнар җылап килделәр инде. Мин сорадым, нишләде бу җегет, ди. Хәзрәт, болар, ди, Мәскәүдән, ди, Украинага чыгып киткәннәр биш кеше, ди. Алар кире, ди, Украина Мәскәүгә кайтканда, ди, рульдә йокыга китеп, ди, фура астына эләккәннәр, ди. Менә теге Аллаһ Тәгалә төрле кешегә төрле җирдәге сынаулар бирә инде. Кемгәдер Аллаһ Тәгалә 20 ел бирә, кемгәдер 40, кемгәдер 60, 70, 80 дә булырга мөмкин. Әйе. Шундый авыр вакытлар була бездә, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә безгә инде мондый вакытта җиңеллек бирсен. Шундый бер риваять бар, Умар ибн Хаттаб вакытында да шундый бер вакыйга булган. Бер вакыт Гомәр күрә, бер малай атасына бик нык ошаган икән. Ошаган. Шуннан Гомәр сорый, шуның кадәр ошаган бу синең малаең ди сиңа ди, атасына әйтә. Атасы Гомәргә әйткән, әле син аның үлгән әнидән туганын белсәң дигән. Шул вакыт Гомәр туктале, туктале, сөйлә дигәч, бу сөйләп киткән. Оказывается, бу ир кеше сәфәргә чыгар алдыннан, элек бит инде сәфәргә унар көнгә генә түгел, берәр айга чыкканнар бит инде. Безнең шикелле самолет белән чыгып йөрмәделәр, машина белән генә. Атлар белән, дөяләр белән. Сәфәргә чыгып киткәндә, хатыны җибәрәсе килмәгән инде моны, чөнки хатыны йөкле булган. Ләкин бу теге бик кирәк булгач инде шулай сәфәргә чыгып чыгам дигән. Хатын әйткән, чыкма дигән, бу әйткән, юк, чыгып китәм дигән инде. Һәм хатын йөкле икәнен белгәч инде бу ир кеше ире шушы хатынның эченә куйган да инде баласына теге төбәп әйткән, балам, Аллаһ Тәгалә саклавында булсаң иде дип, теге хатынның корсагына куеп шулай дип әйткән инде. Баласы өчен дога кылган. Шуннан бу сәфәрләрдә булып кире кайтса, өй бикле ди, туганнарына барса, туганнар әйтә, синең хатының үлеп китте ди. Бу кеше шушы хатынының каберенә барып, Коръән укып, җылы-җылы дога кыла һәм ни күрсен, кабердән төтен чыга башлый. Һә бу әйтә, хатыным бик изге кеше, таква кеше иде ди. Тизрәк каберен ачса, хатын да, бала да утырган, хатын үлгән инде, бала исән-сау икән. Шушы баласын кочаклап ала тагын, кабердән чыга һәм кабердән тавыш ишетә икән бу кеше. Тавыш ишетә. Нинди тавыш ишетә? Әгәр дә син хатыныңа да Аллаһы Тәгаләгә тапшырам дип әйткән булсаң, хатының да исән булыр иде дигән, дигән тавыш ишетә. Чөнки ул хатынының корсагына куйгач, ул бала өчен Аллага тапшырдым дип, сиңа Аллага тапшырам дип киткән икән ди. Һәм тавыш ишеткән, хатыны да Аллаһ Тәгаләгә теге тапшырган булсаң, ул да исән булыр иде дигән тавыш ишеткән. Күрә бу шушындый риваять килә, җәмәгать, ишеткән идем. Күрә Аллаһ Субхана ва Тәгалә төрле авырлыклар бирергә мөмкин. Аллаһ сакласын. Тагы да менә шушы Ризаэддин Фәхретдин китабында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр дә ди адәм баласына ди шушындый кайгы-хәсрәт килсә ди, иң беренче әйтсен ди, инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун. Ягъни без Аллаһныкы, үзебез дә, балабыз да, хатыныбыз да, малыбыз да, һәм без аңа кайтачакбыз дип әйткәч ди, Пәйгамбәребез әйтә, тагын бер дога укысын ди шуның артыннан. Нәрсә? Аллаһумма индәкә әхтәсибу мусыйбәти фәәҗирни фиһә вә әбдилни минһә. Пәйгамбәребез әйтә, шушы доганы укыгыз, и Аллаһым, и Аллаһым, миңа шушы кайгы хәсрәт килде, шушы кайгы хәсрәтемә, бәламә әҗер бир, шушы авырлыгыма сабыр итәм, миңа әҗер бир шуның өчен. Я Аллаһым, шушы авырлыгымны, шушы хәсрәтемне шатлыкка алыштыр дип дога кылыгыз дигән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва. Шуңа күрә менә шушы авыр вакытларда үзебезне без җиңеләйтә алабыз, җәмәгать, дога кылып, Аллаһтан ярдәм сорап. Инде без хәдиснең башына күчәбез, мин әйтә башлаган идем, шулай бит, әйе. Пәйгамбәребез әйткән иде, дөньяда һәм ахирәттә имин булырга беренчесе бәлаләнеп тә сабыр итсә, икенчесе ва угтия фәшәкара, нигъмәт бирелгәндә шөкер кылса, ди пәйгамбәребез. Нигъмәт бирелгәндә шөкер кыла икән адәм баласы, бу дөньяда да һәм ахирәттә дә имин була икән. Кайберәүләр әйтә бит, шөкер итсәң дә була, итмәсәң дә була, ди. Ләкин Аллаһы Тәгалә Коръәндә безләрне вәгазьли, Вашкуру лиллаһи ин кунтум ияһу та'будун. Аллаһы Тәгалә әйтә, Шөкер итегез ди. Шөкер итегез. Әгәр дә сез гыйбадәт кылучылардан булсагыз ди. Шуңа күрә җәмәгать шөкер итү безгә бик кирәк. Күпләр бүгенгесе көндә зарлана. Эштә проблема, өйдә зарплата җитми, пенсия җитми дип. Ләкин җәмәгать менә 30, 40, 50 ел гына артка чигенеп карыйк, бүгенгесе көн белән чагыштырып. Звонка авылында бер мәҗлестә булдык. Шушы мәҗлестә мәҗлескә чакырган кеше инде бу әйтә, хәзрәт, ди, мин бер 30-40 еллар элек ди, бер организациядә генераль директор идем ди. Ул вакытта ди, безнең ди өстәлләрдә мондый ризыклар юк иде ди. Менә генеральный өстәлендә бүгенге көндә любой пенсионер әби, бабай авылдан кыш көне виноград, апельсин сатып, банан сатып ала. Ә генеральныйның өстәлендә 30-40 ел мондай булмаган. Бүгенге көндә нинди ризык китерсәләр дә, безнең күпләребез, әлхәмдүлилләһ, җәмәгать авыз иткәнебез бар, шулай бит. Шуңа күрә җәмәгать менә безнең әби-бабаларыбыз нинди авыр вакытларда яшәгәннәр. Алар безнең шикелле теге ифтарда, сәхәрдә, первый, второй, өчпочмаклар ашап уразага кермәгәннәр, шулай бит. Теге без ел саен апрель ахырында, май айларында беренче кычыткан чыга башлагач, кычыткан аш пешерә башлыйбыз. Әзрәк витамин керсен дип. Бер елны мин теге шалтыратам. Әни әйтә, без кычыткан ашы ашадык, син дә аша. Әни миңа әйтә, үзең аша ди. Күрәсең, аларның уже күңелләренә кереп калган кычыткан ашы. Син ди, без пешергән шикелле пешереп кара ди. Сез аңа бит ди, йомырка саласыз, тәмләткеч саласыз ди. Безнең заманда алар юк ди. Күрәсең, ягъни аларның теге йөрәкләренә кергән, алар уже аларга уже бу кычыткан белән аларны алдалап булмый. Аңа күрә шундый заманнар булган җәмәгать, менә бу шөкер дигән әйберне Пәйгамбәр саллаллаһу безгә икенче урында куеп әйтте. Ләкин шөкер була җәмәгать ике төрле. Беренчесе тел белән һәм инде икенчесе гамәл белән. Кеше әйтә ул, ул кеше Аллаһка шөкер дип әйтә. Ләкин гамәл юк. Намаз юк, ураза юк, изге гамәл юк. Аллаһ Тәгалә биргән адәм баласына күз, Аллаһ Тәгалә адәм баласына биргән тел, колак, куллар, аяклар. Әгәр дә син бу Аллаһ биргән күзең белән яхшы әйберләргә карамыйча, харамнарга карыйсың икән, әгәр дә син Аллаһ Тәгалә биргән тел белән Аллаһны зикр итмичә, Коръән укымыйча, дога кылмыйча, аны гайбәттә, сүз йөртүдә кулланасың икән, бу бу шөкер булмый инде, җәмәгать. Шуңа күрә бу Аллаһ биргән нигъмәтләрне дөрес юлда куллану, харамга кертмәү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу бер хәдис шәрифендә әйтә бит, кем азга шөкер итми ди, күпкә дә шөкер итмәс ди. Менә беләбез бит, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи тормыш юлын без күпләребез укыйбыз, өйрәнәбез. Мәдрәсәләрдә укыталар. Гайшә радиаллаһу анһадан сораганнар бит. Ничек булды тормышыгыз? Ничек яшәдегез дигәч, Гайшә әйткән, 40 көн ут янмаган вакытлар булды дигән. Ягъни 40 көн ашарга пешерә алмаганнар. Болар ризыклар булмаган. Һәм шушы авыр вакытларда ничек ничек калдыгыз дигәч, Айша әйткән, су һәм финик белән тордык дигән. Аллаһның яраткан Расулының өендә 40 көн ашарга пешерә, пешерергә ризык булмаган. Ягъни шундый шундый теге заманалар булган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сораганнар, шушы ачлык вакытта ничек үзеңне тотасың дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйткән, ач булсам дигән, Аллаһ Тәгаләне зикр итәм. Ач булсам Аллаһны зикр итәм. Тук булсам дигән, Аллаһ Тәгалә шөкер итәм дигән. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең Расулының сүзе. Шуңа җәмәгать безгә Шөкерне инде меңне әйтсәк тә, намаз укысак та, ураза тотсак та, тиешле дәрәҗәдә шөкер итеп бетерә алмабыз. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә бит, мин сезгә биргән нигъмәтләрне саный башласагыз, санап бетерә алмассыз, ди. Менә кайберәүләр бит, җәмәгать, мин әйтеп уздым, теге вәгазьнең башында, сукыр кешеләр сабыр булалар, ди. Шуның шикелле, менә ике кулын, ике аягын югалткан кешеләр дә гел, алар безгә караганда теге тәкъвалырак, иманлырак. Казанда мәчеттә эшләгәндә, инде мин аны бер вакыт сөйләгән идем дә инде, бәлки ишеткәнегез дә бардыр. Теге фитра садакаларын өләшкән вакытта квартирага кердем. Шушы фитра садакаларын ризыклата бирәдер инде. Бер малай ятып кына тора. Бу 14 яшендә моның шушы авырту пәйда булган. Аны әнисе карыйдыр, бер-ике ел там назад әнисе үлеп китте инде. Моның кул да эшләми, аяк та эшләми, ятып кына тора бу. Моңа Германиядән теге ятаклар кайтартканнар, теге күтәрелә торган кнопкага баскач инде. Да кечкенә генә сакалы булгач, сорап куйдым инде, син намаз укыйсыңмы әллә ди. Биш вакыт намаз укыйм ди. Әнисе әйтә, җәй көне менә уяна да ди. Э, намаз укый ул ди. Аңа әпкәләргә дип тәяммум кылдырга туфрак. И шуннан ул намаз укый икән шунда, яткан җиреннән. Әле ул кайвакыт әйтеп җибәрә, менә Коръәндә бу аятьтә Аллаһ Тәгалә болай дип әйтә, бу аятьтә шулай дип әйткән дип, Коръәндә укырга өйрәнә. Менә теге шуларга карыйсың тагын и аптырап каласың инде. Без әле тиешле дәрәҗәдә шөкер итмибез икән дип. Шуңа күрә намаз уку, ураза тоту безгә зикер кылу бик кирәкле әйбер. Һәм инде шушы хәдисне дәвам итәбез. Дөньяда һәм ахирәттә имин булырлар. Өченчесе, өченче төрле кешеләрне әйтте пәйгамбәребез. Ва зулима фагафара, мәзлум булганда үзеңә җәбер итүчене гафу итү. Мәзлум булганда, сине рәнҗеткәндә, сине берәр кеше рәнҗеткән икән, син ул кешене гафу итәргә тырыш, ничек тә булса. Бик авыр нәрсә, җәмәгать. Рәнҗеткәндә кешене гафу итү. Ләкин без бит телибез менә, без Аллаһ каршында гөнаһларыбыз булган икән, без Аллаһтан сорыйк, И Раббым Аллаһ, гөнаһларны кичер. Я Гафур, я Гафар, син гөнаһларны кичерүче, ярылкаучы дибез. Шуңа күрә без Аллаһтан гафу итүне сорыйбыз, һәм без үзебез дә кешеләрне инде гафу итә белсәк иде. Һәм соңгысы, дүртенчесе, соңгысы инде дөньяда һәм ахирәттә имин булырлар, пәйгамбәребез әйтте, Ва залама фастагфараллаһ, үзе золым кылып та, соңыннан Аллаһы Тәгаләдән гафу сораса ди. Үзе золым кылып та, соңыннан Аллаһы Тәгаләдән гафу сораса. Әгәр дә ул гөнаһ, хата ясады икән, Без берәр вакыт ялгыш гөнаһ кылабыз икән хаталанып, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән бит, ялгышып, хаталанып гөнаһ кылсагыз, тизрәк тәүбә, тәүбә итегез дигән. Тәүбә итү ул җәмәгать безнең тормышларыбызны астын өстенә китереп үзгәртеп тә җибәрергә мөмкин. Менә Мин шушы вәгаземдә әйттем бит, адәм баласы үзен-үзен үзгәртмичә, сезнең хәлне үзгәртмим дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә кайвакытны шулай була, кайбер кешене рәнҗеткәнсең икән, син аннан гафу сорамыйча, синең тормышың үзгәрми. Бар бит менә хәзер җәмәгать шулай дәвалаучылар аларга авырту белән барасың, алар синең теге психолог, клинический психолог дип әйтәләр инде андыйларны. Алар синең бөтен тормышыңны сорап чыга. Һәм син шул кешегә тормышыңны сөйлисең, һәм ул синең бер точкаңа баса, әйтә, менә синең Тормышыңда шушы әйбер тотып тора сине. Син менә бу әйберне эшләсәң, синең кемне рәнҗеткәнсең, үпкәләткәнсең, бар син бу кешене гафу итен һәм шул әйткәнчә эшли, менә күп кешеләрнең тормышлары уңай якка китә. Әйе. Шуңа күрә әйтәсем килә, кайвакытны менә җәмәгать күп кеше менә шушылай кешене рәнҗетә. Бу бит инде җәмәгать беләбез. Тәүбә ике төрле. Берсе тәүбә кылу ул Аллаһтан сорап, икенчесе инде кешеләр каршында кылган гөнаһсы булырга мөмкин. Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә сине кичерергә мөмкин, ә теге кеше сине кичермәскә мөмкин. Берәү 20 ел элек Казанда укыганда бер әбидә торган булган. Һәм ул шушы әбидән чыгып киткәндә, ул бу әбине рәнҗеткән шикеллерәк чыгып киткән. Һәм буның исенә төшә, ул 20 елдан соң бу дингә кереп китә, һәм ул шушы әбине эзләп таба, әлхәмдүлилләһ, ул үлмәгән, ярый исән. Һәм ул аннан гафу сорап чыга. Ул әби әйткән инде аңа, мин сиңа рәнҗемәдем дигән, мин кешегә рәнҗи белмим дигән. Ярый ул, ярый ул исән булды. Ә исән, исән булмаган булса, бу кеше бик борчылган булыр иде. Шулай бит, әй җәмәгать. Шуңа күрә ул кайбер кеше унар, унбишәр, егермешәр елдан гафу үтенә, ә гафу үтенү, үтенергә килгән кеше син үлеп киткән булса, инде син берни алмыйсың, бер эшли алмыйсың, ахирәт көнендә син, пәйгамбәребез әйткәнчә, банкротта булуың мөмкин. Шуңа күрә, җәмәгать, менә пәйгамбәребез, салләллаһу галәйһи вә сәлләм, менә шушы дөньяда һәм ахирәттә имин булулар дип, шушы дүрт төрле кешеләрне атады. Шуңа күрә мин инде кыскача гына шушы хәдискә бераз сезгә тормыштан мисаллар китереп инде аңлатып уздым. Аллаһ Субхана ва Тәгалә менә шушы хәдисләрне, Пәйгамбәр салләллаһу галәйһи вә сәлләм хәдисләрен өйрәнеп, аның белән инде безгә бергә-бергә Пәйгамбәребезнең тормышын үтәп, яшәргә насыйп булсын. Инде вакыт бар дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи тагын бер инде хадис шәрифенә тукталып узыйк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм үзенең бер хадис шәрифендә әйтә, өч төрле кешеләр ди, Аллаһы Тәгаләнең кунагында булырлар. Өч төрле кешеләр Аллаһы Тәгаләнең кунагында булырлар. Беренчесе хаҗ гыйбадәтенә чыгып китеп, өенә кайтып кергәнче. Менә кеше өеннән чыгып китте хаҗга, ул кайтып кергәнче Аллаһы Тәгаләнең кунагы астында. Аның кунагы булып йөри. Минем әле үземә хаҗда булырга насыйп булмады. Хаҗда булучылар әйтәләр, анда ди, Аллаһ Тәгалә кунагы булгач ди, менә нәрсә уйлыйсың, шул кабул була ди. Теге бер бабай әйткән булган бит, эх, шушы Хәрам җирләрендә, Кәгъбәтулла янында берәр кич кунып калсаң иде, дип. Шулай дип әйтүе генә булган, теге группадан аерылган да ике кич кундырган Аллаһ Тәгалә дигән. Аннан соң ике кичтән соң инде кавыштырган дуслар янына. Менә телемнән чыгып китте, всё, ул дога китте. Теге прямой аңа бер пәрдә юк. Берәү әйтә, барадыр дип, ди, исемә төште, ди, теге авыл кешесе булгандыр инде, эх, бер катык ашасаң иммунитеты, дип әйткән генә булган, машиналар килеп туктаган да, теге кефир катыгы өләшә башлаган, бесплатно. Менә нәрсә уйлыйсың, шул була, шул догаң кабул була. Бу Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте инде, җәмәгать. Аллаһы Тәгалә безгә күрсәтә, менә ихлас күңелдән укыйсың икән, ихлас күңелдән дога кыласың икән, бу моңа бернинди киртә юк моңа. Һәм син инде аннан кайткач та инде бу догаларыңны онытма, дәвам ит. Теге шундый риваять бар бит. Ахирәт көнендә берәү җәннәт ишегенә, ишек төбенә килеп баскан да икән, җәннәт ишеген шакый икән. Тегеннән бер фәрештәмен җан яшереп чыккан да, нәрсә кирәк сиңа? Мин җәннәт керттегез инде бит, ди. Син нәрсә эшләдең? Мин шуны эшләдем, моны эшләдем дигән дә инде. Менә кереп киткәннәр, тегенең эшләгән гамәлләрен карыйлар, карыйлар икән тегендә. Кире чыкканнар, син, син кем малай буласың соң? Син кем буласың син? Теге санап киткән, мин фәлән фәләннең угылы булам. Мин шуны эшләдем, моны эшләдем, санап киткән, киткән дә, теге җанияләр тагын кереп киткәннәр фәрештәләр, миннән дә карарга. Бик озак торгач, болар кире чыкканнар икән. Теге кешенең ачуы чыгып беткән инде, теге адәм баласы теге тизрәк керәсе килә бит инде аның. Нишләп мине кертмисез, ди. Ә теге җан ияләре чыкканнар да әйткәннәр. Без синең исемеңне карыйбыз, тегендә күренми бит. Нәрсә эшләгәнсең, исемеңне дә карадык, күренми. Ну, без синең анда зитр аш таптык ике гамәлеңне, дигәннәр. Берсесе, дигәннәр, син теге чокырга егылып төшкәнсең да, ихлас күңелдән сорагансың, "И Раббым Аллаһ, мине чыгарсаң инде чокырдан", дип. Менә синең бер мәртәбә ихлас күңелдән кылган догаң шушы, берсесе. Икенчесе, икенче гамәле, син яңгыр астында калган бер дерелдәп торган мәче баласына кайнар сөт биргәнсең, дигән. Менә ике гамәлең кабул булган синең ихлас күңелдән эшләнгән. Ә калган намазлар, уразалар, башка гамәлләр моның инде кабул күрелмәгән икән инде. Шуңа күрә, җәмәгать, без менә мин әйтеп уздым бит, сәдака бирәбезме, намаз укыйбызмы, нинди генә изгелек эшләсәк тә гел ихлас күңелдән эшләнергә тиеш. Беренчесе менә мине мин теге мисал китереп уздым, теге беренче Аллаһның кунагы шушы хаҗга китеп, хаҗдан кайтучы, кайтып кергәнче инде. Икенчесе Аллаһ Тәгаләнең кунагы булыр дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, ул инде мәчеткә гыйбадәт кылырга чыгып китеп, ул өенә кайтып кергәнче Аллаһ Тәгаләнең кунагы астында кунагы кебек була икән. Син мәчеткә өеңнән чыгып киттең. Әгәр дә син шушы мәчеткә дип атлап чыгып китеп, шушы гыйбадәт кылу йортына чыгып китеп, вафат булып китәсең икән, син шәһидләр дәрәҗәсендә. Менә мин Динислам мәчетендә эшләгәндә, инде монда имам хатип Инсаф хәзрәт, хәзер дә шул Инсаф хәзрәт сөйләде, анда бер бабай булган, бик ихлас күңелле. Ихластан менә намазга йөрүче, шулай. Шул намазда сәҗдәдә вакытны үлеп киткән, менә карагыз. Сәҗдәдә вакытны. Теге бар бит менә хаҗда да үлүчеләр, ихлас күңелдән. Шулай теге дога кылып бармый инде ул анда. Ну, Аллаһ рәхмәте белән кемдер хаҗда, кемдер менә мәчеткә киткән җиреннән әй кайтып кергәнче Аллаһның кунагы астына. Шуңа күрә без менә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең кунагына килдек, Аллаһ йортына. Без инде күбрәк ихлас күңелдән мәчеттә шул догаларыбызны арттырыйк. Кайвакыт менә мәчеткә иртәрәк киләләр, азан була, теге көтеп тору вакытлар да була шулай кайвакытны. Нәрсә эшләргә белмичә утыралар. Теге шул Казанда эшләгәндә, теге Рамазанның ахыргы көннәрендә кайвакыт теге Таравахны, таравих намазын озынрак иттереп, Кадер киче дип, төрле вәгазьләр сөйләп, зикерләр әйтеп, догалар кылып шулай үткәрә идек. Ахыргы көннәрдә берничә көнне инде Кадер киче дип инде билгеләп. Шулай берсендә таравихны бераз бүлдек тә инде, вакыт бирдек. Дога кылыгыз, истигъфар кылыгыз, нитегез дип. Шулай чыктым, карыйм, әйтеп, күккә карап, түшәмгә карап утыралар инде. Нишләргә белмичә. Соң бу бит инде ураза вакытында теге түшәмгә карап утыра торган вакыт түгел, шулай бит. Ягъни астагфирулла дигән сүз бар, астагфирулла ва тубу иләйхи бар, зикерләр бар. Менә шушы вакытларны инде бушка уздырмаска дип, берничә зикер турында әйтеп уздым инде, әйтәм. Тәсбих алыгыз, шулай бит, ягъни зикер кылу, мәсәлән, теге Казан урамнарында теге күп йөрибез. Пробкаларга эләгәсең. Унбишәр, егермешәр, яртышар сәгать, берәр сәгать утырырга туры килә, кайвакытны, булырга мөмкин. Кемдер телефонда утыра, менә бу теге телефон бит инде безнең чиргә әйләнде бүгенге көндә. Кеше берәү әйтә, хәзрәт ди, берәй берәү кар инеп кергән инде, 2 сәгать ди, тәк-тәмәле утырдым ди. Һәм нишлим инде, әйтәм, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва әйтә, бер гөнаһ кылсаң, Шуның артыннан изгелек эшлә. Әйтәм, син үзең белән начар нәрсә кирәкмәгән карап утырдың, 2 сәгать Коръән укып кара әле, әйтәм. Укып булмый алай ди. Дөресен дә шулай җәмәгать. Син телефонда өчәр сәгать, дүртәр сәгать утырган мөмкинсең. Коръән укып кала. Йокыга китәсең. Балалар да кайвакыт йоклап булмый ди. Әйтәм, торыгыз, намаз укыгыз, Коръән укыгыз. 15-20 минут укыйлар. Все, булды, бетте. Йокы йокыга китәләр, авыз авыз ачыла башлый. Ди, кайбер кеше әйтә бит, хәзрәт, нәрсәгә Коръән укый башласаң, авыз ачыла ул, ди. Ну, шайтан килә дә инде, йоклата инде сине, шуңа авыз ачыла. Шуңа күрә, җәмәгать, нәрсә әйтәсе килә, менә бу телефон мәсьәләсе зур, зур бер проблемага әйләнеп бара бүгенге көндә. Менә без кая гына очрашмыйбыз, мәҗлесләрдә булсын, шундый Очрашуларда булсын. Күп кеше менә бүгенге көндә зарлана балалар телефонда утыруында. Менә мәчеткә килеп керәсең кайвакытны. Ассаламу алейкум. Ишетми балаларны. Колактан наушник юк. Телефонда утырган, кем ишетмиләр әле. Сәлам бирү юк. Җавап бирергә ишетми колагы. Теге кайбер галимнәр әйтәләр хәзер, менә наркоманга доза кирәк. Бу дозаны алу өчен ул теләсә нинди адымга барырга мөмкин. Ул туганын да, хатынын, баласын да, әти-анасын да үтерергә мөмкин, аңа доза кирәк. Бу бер. Һәм бер эчүчегә баш төзәтү өчен доза кирәк. Ул тагын любой нәрсәгә барырга мөмкин. И шушы урында галимнәр әйтәләр, менә бу телефон да шушыңа керә дигән. Әгәр дә бала шул кадәр шушы телефонга ябышкан була икән, аның телефонын тартып алсаң, аның доза кирәк. Ул любой нәрсәгә барырга мөмкин. Ә мин бер вакыт ишеттем мәҗлестә, бер 5-6 еллар элек Лаеш районында бер баланың планшетын тартып алганнар, үзенә үзе кул салган. 10-15 яшь, 10-12 яшь бала. Аңа бу бүгенге көндә 21 гасырның шушы чире авыруына әйләнеп бара. Аллаһ Тәгалә безнең балаларыбызны, оныкларыбызны шушы начар әйбердән Аллаһ Тәгалә сакласын инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, өченчесе, Аллаһ Тәгалә кунагы булыр диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ул да булса, авыручының хәлен белергә барып, өенә кайтып кергәнче, Аллаһ Тәгалә кунагы астында булыр. Кунагы булыр. Беренчедән, җәмәгать, син кардәшеңнең, мөселман кардәшеңнең хакын үтисең, авыручы кеше янына барып. Икенчедән, син фәрештәләрнең догасына, догасын аласың. Моңа да дәлил бар, пәйгамбәребез әйтә, кем ди авыруның хәлен белергә барды, аңа ди фәрештәләр дога кылып торалар. И Раббым Аллаһ, моның гөнаһларын кичер, моңа рәхимле бул дип ди. Һәм син авыруның хәлен белергә барасың, бер гыйбрәт тә алып кайтасың. Үзеңнең сәламәтлегеңә күбрәк шөкер итә башлыйсың. Бер бабайның хәлен белергә бардык. Хәзер инде вафат булып китте, урыны җәннәттә булсын. Бер сок китергәннәр иде ди. Хәлен белергә килгәч туганнар ди. Врач күрмәгәндә генә бу сокны эчтем ди. 2 төн йоклый алмадым, 3 кило ярым авырлыгымны югалттым ди. Ягъни ул бит инде сокны эчмәсә, суны эчмәсә авызыннан, аңа бит теге тишеп куйганнар, шприц белән генә чыгар, Алла сакласын әй. Менә теге без сәламәтлекне югалткач кына уйлый башлыйбыз. Уразайда бер абый бар, аның ике бөерләре дә эшләми. Аны йөртәләр Уразайдан Шәмәрдәнгә атнага 3-4 мәртәбә алып менәләр. Ике бөер эшләми, аның теге эчкән суы җыелып бара, теге канга җыелып бара да, һәм шул канны чистарта инде, аппарат астында 4 сәгать ятабыз ди. Бер менгәндә 4 сәгать ята аппаратта. Һәм бу миңа сорау бирә. Син ди, бер көнгә күпме су эчәсең ди, миннән сорый. Менә, менә кем әйтә ала, күпме су эчә, күпме чәй эчә бу. Мин шундый башладым тиз генә җавап бирергә. Күпме чашка чәй эчәм әле мин, күпме су эчәм әле мин дип. Син аны шунда караган да юк, диде. Син шунда караган юк аны. Бу әйтә, менә, ә мин беләм ди. Иртә белән бер чашка, көндез бер чашка, кич бер чашка ди. Час килсә дә ди, эчмичә калырга туры килә ди. Бер менгәндә ди, 3 килодан артып китсә ди, миңа авыр була аппарат астында ятканда ди. Шуңа күрә ул ул өйрәнеп беткән, бөеренең күпме кан чистартканын, күпме әйбер узганын, ул теге медикларга караганда күп белә башлаган инде. 10 елдан артык узган, бик олы яшьтә инде ул. Тагын бер әйтәсем килә, җәмәгать, менә бу пәйгамбәрнең кунагы булу дигән хәдис тә безгә пәйгамбәр саллаллаһу бит ул вәгазьләрне, хәдисләрне аның хәдисләре кыска, Һәм бик эчтәлекле. Шуның белән инде без шушы урында туктап торыйк, Шәйх хәзрәт. Дип торыр. Ася ул теге күп сөйләнелә, ләкин ул теге бер колактан кереп икенчесеннән чыкса, һәм без моны сеңдереп калырга тиешбез. Аллаһ Субхана ва Тааля шул сөйләгән вәгазьләр белән иң беренче үзем дә вәгазьләнеп, сез дә вәгазьләнеп, Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә насыйп булсын. Аллаһ Тәгалә безнең гаиләләребезне, җөмһүриятебез, Татарстаныбызны, Кукмарабызны дип әйтик инде, Аллаһ Тәгалә төрле фетнәләрдән, авырлыклардан сакласын. Аллаһ Тәгалә безгә сәламәтлек бирсен. Аллаһ Тәгалә безне бала хәсрәтләреннән, төрле шундый зур фетнәләрдән Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Кылган догаларыбыз кабул булсын, җәмәгать. Ва акулу каули хаза ва астагфируллаһ фастагфируһу иннаһу huwal гафурur.